Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Я рада за свой родной город. Я здесь с детства жила. Бүген Әлмәткә 68 яшь. Бу эшләр безнең бик әйбәт бара. Халык санын алу дәвам итә. Бик зур рәхмәтле. Казаннарга барабыз, төрле шәһәрләргә барабыз. Азнакайда автомобиль йөртүчеләрне хөрмәтлиләр. Бу һәм башка темалар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Бүген Татарстанның Нефтьбаш каласында туучылар һәм яшәүчеләр өчен мөһим дата. 1953 елның 3 ноябрендә Әлмәт эшчеләр бистәсе рәсми рәвештә шәһәр статусын ала. Бүген Әлмәткә 68 яшь тулды. Ул чагыштырмача яшь, әмма бай тарихлы, кунакчыл, мәдәни һәм заманча шәһәр. Нефтьчеләр баш каласы елдан-ел үсеш юлында яңа адым ясый. Көчле икътисадлы һәм социаль мәдәни инфраструктуралы бай динамик үсештәге индустриаль үзәккә үрелә. Нәкъ 68 ел элек Әлмәт шәһәр статусын ала. Үзенең тууы белән ул республиканың көньяк-көнчыгышында нефть ятмаларын ачу һәм эшкәртү белән бурычлы. 1943 елда Шөгыр чыганагы, 1948дә Ромашкино чыганагы эшкәртелә башлап, бүген калабыз чын-чынлап нефтьчеләр баш каласы статусын горур йөртә. Бүген Әлмәтлеләр шәһәребез киләчәген төгәл күз алдына китерә. Әлмәттә туып үскән 75 елда 10-нчы мәктәпне тәмамлаган Валерия Садовникова бүген Твердән кайткан. Я бы пожелала, чтобы он не становился большим. Ребята, не надо большого. Шәһәребез зур булмасын, шундый ук чиста, бәләкәй, рәхәт булып калсын, халкы сәламәт булсын. Зур шәһәрләр барысы да авыр, ә бәләкәйдә үзеңне өйдә итеп хис итәсең. Менә шундый гадәти булмаган теләк миннән. Минемчә, шәһәр тагын да шәп булачак. Шәһәр бай, зәвыклы. Әлмәтем өчен шатмын. Отличный, так что я рада за свой родной город. Шәһәребез матур булсын, озын гомер, бәхетлек, мәхәббәтлек, якты күңелләр күреп. Безнең шәһәребез матур булсын, бәйрәмнәр күп булсын. Анда бик якты и һәм шатлы кешеләр. Жителям, чтобы добрее были друг к другу, справедливей. Так. Ну, просто сейчас такой кризис стоят в очередях, вот с этим, как его... Кешеләрнең бер-берсенә карата мәрхәмәтлерәк, гаделрәк булуларын теләр идем. Тик хәзер мондый кризис чиратларда кешеләр бер-берсенә карата бик үк игелекле түгел. Мәрхәмәтлерәк булуларын теләр идем. Барысы да әйбәт булачак. На все это. Хотел бы, чтобы люди друг к другу добрее были, и все будет хорошо. Шәһәребездә һәм районда башкарылган эшләр гражданнарның тормыш дәрәҗәсен күтәрүгә юнәлдерелгән. Районның чын байлыгы ул үз туган ягын чын күңелдән яратучы һәм тугрылыклы кешеләр. Әлмәт Татарстанның алдынгы шәһәре. Биредә нефть табыла, икмәк үстерелә, балалар тәрбияләнә. Әлмәттә яшәүче һәр кеше шәһәр һәм район үсешендә зур өлеш кертә. Калабызда, районыбызда булган үзгәрешләр белән без Татарстанда һәм Россиядә кабул ителгән үсеш программаларына да рәхмәтле. Андый проектларның барлыкка килүенә бүген илебездә барган халык санын алу кебек мөһим процесслар сәбәпче була да инде. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Халык санын алу 15 октябрьдә башланды. Аның өчен белгечләрне алдан әзерләп, һәрберен кирәкле әсбаплар белән тәэмин иттеләр. Сан алучылар өйдән өйгә йөреп, катлаулы булмаган сорауларга җавап алып, барлык мәгълүматларны бердәм реестрга тутыра. Киләчәктә нәкъ менә шушы җаваплар нигезендә ил буенча яңа социаль проектлар кабул ителәчәк. Росстат белгечләре дә, ил башлыклары да җан исәпнең мөһимлеген һәрдаим искәртеп тора. Сан алу мөмкин кадәр төгәл булсын өчен аны дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси кабинет ашада үтә мөмкинлеге каралган. Шуңа үстә һәркем исәпне стационар үзәккә барып үтә ала. Әлмәт районында 61 шундый нокта бар. Шәһәрнең функцияле үзәгендә халык саны алу буенча да эш оештырылган, бирегә килгән һәр кеше аны иртәнге 8-дән кичке 8-га кадәр үтә ала. Авылларда исә сан алу җирле хакимият белгечләре җилкәсендә. Люди реагируют нормально. Вот у нас и приходит сельсовет. Авылда җәйгә салынган халык санын алабыз, кешеләр адекват кабул итә, проблемалар юк. Проехали, вот видели, сегодня флюорография, люди идут, и также какие информации нужны, получают. Ну, люди относятся адекватно, нормально. Авыл җирлегендә инде 80%-нан артыгы татарлар яши. Ну, станция җирлегендә безнең урыслар да бар, Украина халкы бар, Үзбәкстан, Таҗик, Чуваш, Мордва халыклары да безнең нидә яши. Бик тату яшибез. Бернинди спорный вопросларыбыз да булганы юк. Росстат дәүләт хезмәтләре порталында җан исәптә катнашу срогын 15 ноябрьгә кадәр озайттылар. Шулай итеп, бөтен Россия халык санын алуны тәмамлау вакыты да күчерелде. Бөтен Россия халык санын алуда илнең 63% халкы катнашкан, бу якынча 90 миллион кеше дигән сүз. Шуларның 20 миллионы дәүләт хезмәтләре порталында халык санын алу узган. Татарстанда халык санын үткәрү өчен 1100 артык контролер, 7000-нән артык исәпкә алучы һәм 58 инструктор җыелган. Республика территориясендә халык санын алуны оештыруда барлыгы 8500 артык кеше җәлеп ителгән. Бу эшләр безнең бик әйбәт бара. Бүген көндә
98% bizning avul halkı переписте катнашты. Переписте катнашу bizning үзебезнең авыл совет кызлары 3 кызыбыз переписчикларыбыз бар. Аның өстенә дополнительно госуслуга буенча переписта үтеп була. И аннан соң кызлар инде телефоннан кешеләргә хәбәр итеп, кайсы көннәргә килергә ярыймы или үзегә силтәветкә киләсезме дип, халык якты йөз белән килә и бик дөрес эш дип шулай. Рәдифә Нагманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Агадел хөкем йортында Әлмәт шәһәр суды рәисе һәм җирле масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре белән эшлекле иртәнге аш форматында матбугат конференциясе узды. Әлмәт шәһәр суды рәисе Тәлгат Гаделшин белән әңгәмә барышында актуаль темалар күтәрелде. Тулырак алдагы материалда. Людям нужна судебная защита, люди, то есть об этом нуждаются, и, естественно, вот закрываться и ограничивать права граждан мы никак не имеем права. Тажлы вирус инфекциясы таралуга юл куймау максатыннан эш режимына билгеле бер төзәтмәләр кертелде. Бу суд эшчәнлегендә дә чагылыш тапмый калмады. Беренчедән 2020 елдан бирле халыктан дәвга гаризалары почта аша яки электрон рәвештә җибәрергә кирәк. Гражданнарның мөрәҗәгатьләре дә электрон рәвештә кабул ителә. Шәхси кабул ителәр әлегә туктатылган. Электрон суд эшчәнлеге закон белән билгеләнгән срокларны бозмый. Административ хокук бозуларга кагылышлы эшләрне карау онлайн видеоконференция режимында уза. Җинаять һәм гражданлык эшләре элеккегечә карала. Бу елны Әлмәт районы суд тарихында беренче тапкыр суд присяжныйлар катнашында узды. Судимый имеет право, то есть когда Хөкем ителүче суд утырышы башланганчы әлеге карардан баш тартырга хокуклы. Эшне тикшерү тәмамланганнан соң тикшерү органнары присяжныйлар катнашында эшне карарга язалар. Эш килә, башланыр алдыннан суд әзерлек өлешен җыя һәм тагын бер кат аныклый. Бездә присяжныйлар катнашында 2 гариза бар иде, әмма берәү баш тартты. по одному делу он отказался. Журналистларның сорауларына җавап биргәндә хөкемдар административ, гражданнар һәм җинаять эшләрен тикшерүдән тыш ковидка каршы чаралар кертү аркасында да эш өстәлүен билгеләп үтте. Маска режимын саклау буенча рейдлар барышында ачыкланган хокук бузуларга бәйле зур эш күләме шулай ук хезмәткәрләр җилкәсенә ята. Шулай ук Тәлгат Гаделшин мәгариф өлкәсендә коррупция фактлары барлыкка килүен ассызыклады. В высших учебных заведениях, то есть были вот Югары уку йортларында вазифаи затлар акча алган һәм моның өчен билгеле бер бәя куйган, ягъни билгеләрне сатып алу факты булды. Бу зур проблема, дипломнар сатып алу вакытыннан ук башланган проблема. То есть получили преподаватели вот. Тәлгат Гаделшин сүзләренә караганда соңгы 10 еллык дәвамында кергән эшләрнең зур өлеше урлаулар һәм талаулар белән бәйле. Ә менә транспорт чарасы белән идарә итүгә бәйлеләрнең саны кимегән. Матбугат конференциясе ахырында Тәлгат Гаделшин суд системасы музее булдыру хакында белдерде. Бу эштә җирле масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре үз редакцияләре архивларында файдалы материаллар эзләп, аның фондына үз өлешләрен кертә алачаклар. Журналистлар үз чиратында суд эшчәнлеген яктыртуны дәвам итәргә әзер булуларын белдерделәр. Асунриева, Вероника Рябова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Безнең тормышыбызның һәр көне транспорт һәм юл белән бәйләнгән. Бүгенге көнне уңайлы автобуслардан, куәтле йөк машиналарынан, җиңел автомобильләрдән башка күз алдына китерү мөмкин түгел. Автомобиль транспорты хезмәткәрләре көне уңаеннан азнакайда төрле чаралар булып узды. Теманы Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Нам путь открыт зеленый свет! Транспортчылар бәйрәме, автомобильчылар көне яшь патрульчылар төркеменең әнә шундый күңелле чыгышы белән башланды. Автомобиль транспорты хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән район башлыгы Марсель Шайдуллин котлап рәхмәт сүзләрен җиткерде. Алга таба шундый ук тантана район советының утырышлар залында дәвам итте. Биредә хакимиятнең автомобиль йөртүчеләрен район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм җитәкчеләр котлап хезмәтләренә рәхмәт әйтеп, бүләкләп хөрмәтләделәр. Безне исән-сау йөртәсез, Аллага шөкер. Biz sizga bek zo'r rahmatli. Qozonlarga boramiz, turli shaharlarga boramiz, kuni-tuni yo'lda. Бергәләп истәлек фотосына төштеләр. Бүген тормышыбызны транспорттан, автомобильдән башка күз алдына китереп булмый. Машина йөртүчеләр районның һәр тармагында җаваплы хезмәт күрсәтәләр. Кеше гомере иминлеге алар кулында бит. Пассажирларны хәвеф-хәтерсез исән йөртү шоферларның изге бурычы. Һөнәри бәйрәм көне уңаеннан тагын бер күңелле вакыйга булды. Шәһәрнең Төбәкне өйрәнү музеенда үзенең хезмәт юлын район пассажир автотранспорт предприятиесендә башлаган. Предприятиенең генераль директоры, Татарстан Республикасының атказанган транспортчысы, Азнакайның мактаулы гражданины Владимир Кротов предприятиенең тарихын чагылдырган альбомнар тапшырды. Альбома нашего предприятия, если бы оно было, то ему в этом году исполнилось бы 1 августа 60 лет.
Әгәр предприятиебыз бүгенге көндә дә эшләсә, аңа быел 60 ел булыр иде дип искә алды Владимир Кротов. Альбомнар шушы предприятиедә эшләгән, хезмәт куйган кешеләрнең династиясе турында сөйли. Аның сүзләренә караганда, предприятиедә 750 кеше хезмәт куйган. Техника саны 345 берәмлек тәшкил иткән. Тәүлек буена хезмәт бара иде. Төзүчеләргә, буравикларга, нефтяникларга хезмәт күрсәтә идек дип искә алды ветеран транспортчы. Барлык район һәм шәһәр халкын транспортчылар бәйрәме белән тәбрик итәм. Бүгенге көндә күпме кеше транспорт хезмәте белән куллана. Бу бик зур сан. Һәммәбезгә дә яшел дулкыннар, аяз күкләр, иминлек телим. Благополучие и, конечно, здоровье. Юлларыбыз тигез, сикәлтәсез булсын, һәр кешегә дә гаиләләренә исән-сау әйләнеп кайтырга язсын. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 25-нче урта мәктәп базасында Әлмәт шәһәренең әтиләр советы утырышы узды. Очрашуны яшүсмерләрнең имин мөхите дип атадылар. Шәһәр мәктәпләренең әтиләр активы алдында Әлмәт наркодиспансерының баш табиб-психиатр-наркологы Сирень Халиков, Юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе территориаль идарәсе профилактика бүлеге начальнигы Лилия Рафигуллина, Әлмәт районы башкарма комитетының гомуми бүлеге баш белгече Ләйсән Демянова чыгыш ясады. Ата-аналар белән балаларны һәм яшүсмерләрнең куркынычсызлыгы һәм үсеп килүче буынны тәрбияләүдә әти-әниләрнең роле турында фикер алыштылар. Җәяүләрне таптату статистикасы, тәүлекнең караңгы вакытында һәм күрмәү шартларында яктылык кайтаргычларын куллану зарырлыгына аерым игътибар бирелде. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Сейчас мы принимаем норматив, который мы можем принять именно в зале. Хезмәткә һәм оборонага әзер, укытучылар сынатмый. Настольный теннис, он очень интересен. Тут как бы борьба двух личностей. Өстәл теннисы күзләргә файдалы. Җитешегез, ашыгыгыз, без сезне көтәбез. Ялларда кайсы ишекләр ачык була? Реклама узачак. Безнең белән калыгыз. Республикада Роберт Миңнуллин исемендәге балалар һәм яшүсмерләр өчен иң яхшы әдәби әсәрләр бәйгесе игълан ителә. Татар телендә балалар һәм яшүсмерләр өчен иҗат ителгән әдәби әсәрләр иң яхшы проза әсәре, иң яхшы комикс, иң яхшы скетч, иң яхшы балалар өчен шигырь номинацияләре буенча кабул ителә. Бәйгедә катнашу өчен әдәби әсәрләрне 30 ноябрьгә кадәр Татарстан Язучылар берлегенә юлларга кирәк. Җиңүчеләр 2021 елның 15 декабренә кадәр игълан ителәчәк. Бәйгенең бүләкләр фонды 900 мең сум. Бәйгенең нигезләмәсе белән Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы сайтында танышырга мөмкин. Алда безне 4 көн ял көтә. Бу вакытта калабызда күп санлы мәдәни учреждениеләрдән нибары Әлмәт Татар дәүләт драма театры эшләячәк. Әлегә биргә керү өчен QR-код кирәк түгел. Әмма 15 ноябрьдән башлап театрларга, кино һәм концерт залларына, циркларга рәсми рәвештә игълан ителгән мәдәни һәм спорт чараларына QR-код белән генә керергә мөмкин булачак. Бу хакта брифинг барышында Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева белдергән иде. Шул ук вакытта кодның нәкъ менә сезнеке икәнне рәсми документ белән раслау да таләп ителә. Безнең театрыбыз ялларда штат режимында эшли, афишада булган барлык спектакльләрдә үз көчендә кала. Аллага шөкер, эшлибез. Безнең 4-се көнне Алла бирсә Илгиз Зәйниевның Хыял йорты спектакле, 5-се көнне Ләйсән Әминованың Йөрәк сире һәм 6-сы көнне Халид Хәсәниның Җил артыннан спектакле, ул әле безнең премьера. Без аны әле премьера гына уйнадык, 2 генә тапкыр. Көтәбез, бар спектакльләрдә үз көчендә кала. 15 ноябрьдән соң театрга кодлар белән генә кертәчәкләр һәм залның тутыру ягыннан 50% кадәр мөмкин булачак билетларны. Шуңа күрә җитешегез, ашыгыгыз, без сезне көтәбез. Өстәл теннисы популяр спорт уены санала. Ул көндәшләрнең ракетка ярдәмендә шашыкны теннис өстәленә аркылы тартырылган сетка аша бер яктан икенче якка җибәрүеннән гыйбарәт. Ике якта чиратлашып рәттән икешәр подача ясый һәм сет 11 очкога кадәр дәвам итә. Өстәл теннисын күп кенә эре предприятиеләрдә дә уйныйлар. Аны авыл мәдәният клубларында, сәламәтләндерү үзәкләрендә очратырга була. 91 ел элек хезмәткә һәм оборонага әзер Бөтен союз физкультура комплексын төзүнең инициаторы комсомол оешмасы була. Советлар союзы таркалгач норма тапшыру традициясе дә югала. ГТО комплексы яңадан 2014 елда торгызыла. ГТО ул масса күләм спортны үстерүгә юнәлдерелгән ил халкын физик тәрбияләүнең норматив нигезе. Нормативларны теләге булган һәркем бирә ала. Һәр яшь өчен үз таләпләре бар. Мәсәлән, 26 яшьлек физкультура укытучысына алтын билге өчен 17 тапкыр ятып үтелергә кирәк. Сегодня мы сдаем прыжок в длину.
Бүген без урыннан узынлыкка сикерәбез, пресс тапшырабыз, сыгылмалыкны тикшерәбез һәм ятып этеләбез. Наклон на гибкость сдаем и отжимания. Каникуллар булуга карамастан 25-нче мәктәп хезмәткәрләре спортзалга җыелды. Махсус оештырылган физкультура дәресендә ГТО нормаларын тапшырып, алар укучыларга үз мисалларын күрсәтә. Мәктәп директоры сүзләренчә, катнашучылар нормативларны яхшы үти. Гөлнара Сәгъдиева үзенең нәтиҗәләре белән канәгать. В школе существует традиция проводить фестиваль ГТО для обучающихся. Мәктәптә укучылар өчен ГТО фестивален үткәрү традициясе бар. Укучыларыбызны мотивацияләү өчен без моны үзебез эшләп карарга булдык. Укытучылар өчен генә түгел, барлык хезмәткәрләр өчен физкультура дәресен үткәрергә булдык. Һәркем үзен сынап карый ала. Для того, чтобы каждый смог себя попробовать и сдать ГТО. Барлыгы 40-ка якын кеше катнашкан спорт чарасы санитар-эпидемиологик таләпләрне үтәп узды. Сейчас мы принимаем норматив, который мы можем принять именно в зале. Бүген без нәкъ менә залда тапшырып була торган нормативларны кабул итәбез. Шуңа күрә монда үз баскычына карап кемдер максималь 4 нормативны үтәргә мөмкин, кемдер азрак. Барлык төркемнәр 2 агымга бүленгән чикләүләрне исәпкә алып, шуңа күрә хәзер бер өлеш соңрак тагын бер киләчәк. Поэтому сейчас одна часть придет, попозже, через какое-то время придет еще одна. Күпләр өчен нормативларны тапшыру ул үзеңне тикшерү, билгеле иң зур җиңү үз-үзеңне җиңү. Стель теннисы популяр спорт уены санала. Ул көндәшләрнең ракетка ярдәмендә шашыкны теннис өстәленә аркылы тартырылган сетка аша бер яктан икенче якка җибәрүеннән гыйбарәт. Ике якта чиратлашып рәттән икешәр подача ясый һәм сет 11 очкога кадәр дәвам итә. Стель теннисын күп кенә ире предприятиеләрдә дә уйныйлар. Аны авыл мәдәният клубларында, сәламәтләндерү үзәкләрендә очратырга була. Су-2дә урнашкан стель теннисы мәктәбендә бушлай шөгыльләнеп була. Иң мөһиме теләк спорт киеме һәм ракетка гына була, ди Андрей Зарубежнов. Стель теннисы буенча спорт мәктәбе директоры сүзләренчә, башлангыч әзерлек 3 ел һәм күбрәк шөгыльләнүчеләр төркемнәре биредә атнага 5 тапкыр шөгыльләнә. Балаларны 6-7 яшьтән кабул итәләр. Бүген дә баланы бирегә алып килергә мөмкин. Кемнеңдер нәтиҗәләре озак көттерми, икенчеләре бераз соңрак ачыла. Вакыт узу белән икенчеләрнең беренчеләрен узган чакта була. Шуңа беркемне дә кумыйлар. Гомуми күрсәткечләр баланың кызыксынуыннан һәм теләгеннән, тренер һәм әти-әнисеннән торганы аңлашыла. Настольный теннис, он очень интересен. Тут как бы борьба двух личностей. Стель теннисы бик кызык. Ул ике шәхеснең фикерләве, карарлар кабул итү тизлеге, җитезлеге һәм реакциясе. 7-8 ел шөгыльләнүче 15-16 яшьлек спортчыларыбыз бар. Алар республиканың җыелма командасы составына керә. Югары лигада чыгыш ясаучы 2 командабыз да бар. Команда, которая содержит исполком и начальник УФКСТ. Стель теннисы кулларның хәрәкәтчәнлеген үстерүгә уңай тәэсир итә, кулларның вак моторикасын үстерә, кул һәм беләзек мускулларын ныгыта. Уенны спортчыларның берсе башлап җибәрә, тупны көндәше кире җибәрә алмаслык итеп өстәлнең каршы ягына юнәлткән спортчыга очко бирелә. Каждый 2 очка. Һәр уенчыда икешәр подача, партия 11 очкога кадәр дәвам итә, 5 сет, уеннар 3 җиңүгә кадәр үткәрелә. Это до 3 побед. Привлекает тем, что это... Кызыклы уен булуы белән җәлеп итә, монда тиз уйларга һәм хәрәкәт итәргә кирәк. Здесь быстро надо двигаться, вот со стола там быстро, то есть ноги улучшает. Стель теннисы буенча спорт мәктәбенең күп еллык тарихы, Совет журналының данлы җиңүләре бар, ди Әлмәт районы спорт идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдин. Аның сүзләренчә, әлеге мәктәп Казаннан бераз калышып, тотрыклы рәвештә республикада иң көчлеләр өчлегенә керә. Су-2 вообще, в принципе, ассоциируется с настольным теннисом, потому что район довольно отдален от всех других. Әлеге мәктәп урнашкан торак район күпләрдә стель теннисы белән ассоциацияләнә. Чөнки район башкалардан шактый ерак. Шуңа күрә стель теннисы буенча спорт мәктәбе кечкенәдән үк балалар бакчаларына йөрүче башлангыч сыйныфларда укучы балаларны үзенә җәлеп итәргә тырыша. Һәм күп еллар дәвамында алар гел үзләренең яңа йолдызчыкларын кабза. Кого-то зажигает свои новые звездочки. 28 октябрьдән 1 ноябрьгә кадәр Казанда Татарстан Республикасының Ашык кубогы узды. Анда Олимпия резервы спорт мәктәбе укучысы София Рыжикова спорт гимнастикасы буенча 2 медаль яулый. София сикерү буенча көмеш, спорт мастер программасы буенча ирекле күнегүләрдә бронза призер була. Нефтяник өчен үз бузында 2 көндәш 2 ноябрь кичендә Курганның Заурали командасы булды. Беренче секундлардан ук командалар бер-берсенә югары тизлек, бик күп кискен моментлар тәкъдим итте. Александр Сумин һәм Денис Шураков тапшыруыннан исәпне Игорь Полыгалов ачты. Шуннан соң мәйдан хуҗалары 3 тапкыр ашчылыкта кала. Ашчылыкта уйнаганда безнең хоккейчылар ышанычлы эшли һәм команданың минималь өстенлеге белән тәнәфескә китә. Матчның икенче өлешендә командалар дисциплинага басым ясый. Нефтяник ешрак Заурали капкасына яный. Көндәшнең 9-на каршы 13 тапкыр һөҗүм итә.
Ләкин минималь бер алкага өстенлек сакланып кала. Соңгы уен өлешендә дә бер генә команда кертә алмый. 1-0 Нефтяник үз бузында рәттән икенче җиңү яулый. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.